Хәйерле иртә Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Милли ризыкларыбызның авыруы арта. Америка Кушма Штатларының Нью-Йорк шәһәрендә татар камрашлары йорты ачылды. Республикада туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы чаралары дәвам итә. Түбән Камада балалар арасында нәфис сүз конкурсы узды. Шит төбәктәге якташлар ярдәме Ширмешән районының Әмир авылы мәчете төзекләндерелгәннән соң кабат ишекләрен ачты. Икемеңдә 21-22 елларда имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары ил күләм проектын тормышка ашыру өчен төбәкләргә 100 миллиард сум күләмендә өстәмә финанслау бүлеп бирелгән. Татарстан шулай ук ил күләм проект кысаларында юл эшчәнлегенә өстәмә финанс алачак. Шулай итеп республиканың Питрәч районында Казан-Шәмәрдән автомобиль юлы участогын реконструкцияләүгә акча бүлеп бирелгән. 5 чакрым озынлыктагы участок 4 хәрәкәт полосасы белән проектланган. Машиналар йөрү өлешенең киңлеге 14 метр. Проект буенча шулай ук 3 җир өсте җәяүлеләр кичүе төзеләчәк һәм реконструкцияләнә торган участок дәвамында ясалма яктырту урнаштырылачак. Шулай ук имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары ил күләм проекты кысаларында 21-22 елларда Зур Казан бөҗрасы һәм Казанның Серебряный Бартрок комплексы аша Несмелов урамыннан алып федераль әһәмияттәге М7 Идел автомобиль юлына кадәр юл төзелешенә өстәмә акча бүлеп бирелгән. Быел чыгарылыш сыйныф укучылары информатика һәм мәгълүмати коммуникацион технологияләр буенча бердәм дәүләт имтиханнарын компьютерда тапшырачак. Бу хакта хөкүмәт йортында узган брифингта Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин сөйләде. Аның сүзләренә караганда, быел имтиханнар биремнәре узган еллардагы материалларга охшаш. Практик программалаштыру, электрон таблицалар белән эшләү һәм мәгълүмат эзләү кертелгән. Биремнәрне программалаштыру телләрендә үтәргә мөмкин. Компьютер формасында информатика һәм мәгълүмати коммуникацион технологияләр буенча имтихан 24 һәм 25 июньгә билгеләнгән. Аны 2500-дән артык укучы тапшырырга планлаштыра. Быел бердәм дәүләт имтиханнарын барлыгы 18 меңнән артык кеше тапшырырга тиеш. Аттестат алу өчен бары тик рус теле һәм математика бирелә. Ике имтиханны да яхшы гына бирсәләр, әгәр дә икеле алмыйча эшкә бирсәләр дип әйтик инде, ул чакта аттестат аларның кулларына бирелә. Медалистлар өчен рус телен һәм математиканы 5-кә бирү сорала. Монсы бер. Узган ел әгәр дә укырга керергә теләүчеләр өчен шулай ук рус теле бирелә. Һәм уку йортларына керү өчен кирәкле имтиханнарны сайлап алалар бит инде алар. Шул имтиханнарны бирәләр. Мәшгульлек үзәкләренә килә торган гаризалардан күренгәнчә, хәзер төзүчеләр, азык-төлек, агач эшкәртү, текстиль һәм тегү сәнәгате эшчеләре, механиклар, автослесарьлар, авыл хуҗалыгы һәм җитештерү җиһазларын ремонтлаучылар, шулай ук машина йөртүчеләргә ихтыяҗ зур. Бу хакта Россия Хезмәт һәм социаль яклау министрлыгыннан хәбәр итәләр. Шулай ук табиблар, шәфкать туташлары, кунакханә һәм ресторан бизнесы, ваклап һәм күпләп сәүдә итү тармагы җитәкчеләре, фән, техника өлкәсендәге югары квалификацияле белгечләргә дә ихтыяҗ зур булып кала. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган чара Буа район үзәк китапханәсендә узды. Бәйрәмдә балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр, китапханәчеләр, чакырылган кунаклар катнашты. Видео элемтә аша кызыклы аралашу да оештырылды. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Бәйрәм чарасы нәниләр әзерләгән җыр бию номерлары белән башланып китте. Балалар саф татарча әйтеп шигырьләр сөйләде, мәкалләр әйтте. Шуннан соң тагын бергә җыелышып кызык итеп шул әкиятләрне бергә укыйбыз. Катнашучылар үзләре иҗат иткән әкиятләрдә сөйләделәр. Районда яшәүче милләт халыкларының традицияләрен, көнкүрешен саклауга багышланган күргәзмә дә оештырылган иде. Бу күргәзмәгә мин Иске Суксу авылы тарихын чагылдырган папкалар алып килдем. Менә бу китап безнең авылыбызның тарихының башына бәйләнгән. Иске Суксу авылының бит инде күп еллык тарихы бар. Анарга иң беренче нигез салучылар Әстерхан өлкәсеннән килгәннәр, Әбез Бакый, Мурат Бакый агайлар. Менә бу
Нәшел шәҗәрәсе шул китапта саклана. Шараның иң кызык өлеше Брестта яшәүче Михаил Туруновский белән видео элемтә аша аралашу булды. Ул танылган хәрби табиб-хирург Михаил Туруновскийның аныгы. Анагы Михаил Туруновский публицист, язучы, тарихчы, китаплар, әкиятләр авторы. Соңгылары татар теленә дә тәрҗемә ителгән. Алар 12 елда мин йокларга ятам. Әкиятләр китабы 12 елда басылып чыккан иде Казан китап нәшриятендә 2 телдә, рус һәм татар телләрендә. Менә ул да инде безгә 500 китабын бүләк итә. Без аларны авыл китапханәләренә, шулай ук мәктәптә эшләп китә торган китапханәләр аларга инде тапшырачакбыз. Аларның һәрберсе үзләренең укучыларын табыр дип өметләнәбез. Бәйрәмдә катнашучыларны Буа муниципаль район башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Лилия Садреттинова сәламләде. Туган тел, иматур тел, әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә бетен, син туган тел аркылы. Үзебезнең татар телебезнең сафлыгын саклап аралашык, рәхмәт сезгә бәйрәм белән. Әлеге тантаналы чара туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын ачуга старт бирде. Агымдагы елда мондый бәйрәмнәр әле тагын да булачак. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары. Түбән Каманың Апуш балалар китапханәсендә 3 яшьтән алып 7 яшькә кадәрге балалар шигырь сөйләү осталыгында ярыштылар. Әйтергә кирәк, кечкенә нәфис сүз осталары арасында көндәшлек көчле була. Беренче турда 75 бала катнашып, шуларның 29-ы финалга чыккан. Сабыйларның ихлас чыгышларын сезгә дә карарга тәкъдим итәбез. Муса Җәлил сүзләре: кызыма, Саян кызым син минем, тан йолдызым син минем, йөрәгемдә кабынган, шатлык җырым син минем. 6 яшьлек Алия Насыйбуллина шигырь сөйләүдән кечкенә спектакль оештырган, янәшәсендә утырган курчакка да чын балага сыман карый. Кечкенә нәфис сүз остасы 87-нче бакчага йөри. Бүгенге шигырь конкурсына без үзебезнең балалар бакчасыннан Файзуллина Иллария һәм Насыйбуллина Алия исемле кызларыбыз белән килдек. Бүгенге шигырь конкурсына без балаларны тәрбиячеләр белән берлектә өйрәттек. Дөньяга аваз салдым. Мин татар гаиләсендә. Әти, әни өйрәтте татарча сөйләшергә. Самирга шулай ук 6 яшь, ул 76-нчы балалар бакчасыннан. Катнашучылар арасында иң кечкенәсе 34-нче садиктан Мәдинә Нурисламова, аңа 4 кенә яшь. Үзен бик чистайыр, күрәсезме песенне, юнашистарна. Беренче чыгышыбыз безнең мондый аның белән зур бәйгегә. Рәхмәт әти-әниләренә, алар белән өйрәнгәнгә. Шу Силим анам телендә бәйгесендә безнең әле беренче катнашуыбыз. Силим анам телендә бәйгесен Апуш балалар китапханәсе туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан оештыра. Анда 3 яшьтән алып 7 яшькә кадәрге балалар шигырь сөйләү осталыкларын күрсәтәләр. 75 баладан финалга 29-ы гына җитә. Балалар бик нык әзерләгәннәр. Дөресрәге аларның әти-әниләре бик актив, тәрбиячеләре бик актив. Бик матур сөйләделәр шигырьләрне. Нигездә инде татарча, татар язучыларның, шагыйрьләрнең шигырьләрен сөйләделәр. Гапла Тукай да бар, Муса Җәлил, Энҗия Мөэминова, Резида Валеева һәм башкаларның. Менә безнең инде шәһәрдәшебез, безнең ул жюрида да бар, Нурзия Мирхазованың та шигырен сөйләүче булды. Сабыйларның чыгышларын шәһәребезнең хөрмәткә лаек кешеләре бәяли. 8 бала җиңүче дип табыла. Бер катнашучыга тамашачы күңелен яулаучы номинациясын бирәләр. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар. Салих Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концертлар залында Хуҗа Насретдин музыкаль спектакле күрсәтелде. Казан консерваториясенең опера студиясе әлеге куелышны композитор Җәүдәт Фәйзинең тууына 110 еллыгына багышлап әзерләгән. Яшь артистлар иҗат иткән Хуҗа Насретдин үзгәргәнме? Сәрвәр җырын кем башкара? Бу сорауларга хәбәрчебез Мөршидә Җиһан ачыклык кертер.
Композитор Җәүдәт Фәйзи татар халык музыкаль иҗатын барлаучы, галим, фольклорчы. Аның Сибилә чәчәк, Хафизәләм иркәм, Күбәләгем җырларын тыңламый калган татары юктыр. Шуңа да Казан дәүләт консерваториясенең опера студиясе Җәүдәт Фәйзи иҗатына бик тә игътибарлы. Элегрәк композиторның ил күләмендә яңгыраш алган Башмагым музыкаль комедиясендә тәкъдим иткән иде. Бу юлы Хуҗа Насретдин музыкаль спектакле сайланган. Спектакль алдыннан композитор биографиясеннән һәм әсәр турында кыскача мәгълүмат бирелде. Хуҗа Насретдин ул бит инде җыелма ниндидер бер кеше, име, персонаж. Һәм авыр кайсы вакытта өлгереп бетергә. Чөнки ул былай торып уйлыймы, тегеләй торып уйлыймы дип куясың, име? Үзеңне күз алдына китерәсең, нишләр идең дип инде менә теге барбер җыелма булгач, төрле итәсе килә, ләкин аны бер җыя башлагач, бөтен нәрсәне тотып булмый шикелле тоела. Хуҗа Насретдин музыкаль комедиясенең премьерасы ел ахырында булган иде. Әдәбият белгечләре Нәкый Исәнбәт либреттосы буенча куелган музыкаль комедияне Җәүдәт Фәйзи юбилеена иң зур бүләк дип бәяләде. Мин Сәлвине уйныйм. Сәлви Хуҗаны кызы. Хамат минем булачак киябем. Шулай мөмкин әйтергә. Әлбәттә дукланабыз. Әлбәттә безнең өчен бу проект бик кызык, бик матур. Мин башкарам Хаммат рольны. Миңа бик ошый музыка, драматургиясе. Мин бик шат катнашырга бу спектакльдә һәм оперный студияга, студентларга, командасына бик зур рәхмәт һәм уңышлар телибез. Спектакльне сәхнәгә куючы режиссер Ринат Бикташев әйтүенчә, музыкаль комедияның авторлары күренекле фольклорчылар булуда Хуҗа Насретдинны үлемсез әсәр иткән. Дөрес, әсәр берникадәр композитор Ильяс Камал тарафыннан яңаша шомартылган. Хәтта аның үзе иҗат иткән оригиналь язмалары да кертелгән дип белдерде опера студиясенең сәнгать җитәкчесе. Солистларыбыз бик үтә матур, бик матур җырлый торган, бик нечкә күңелле балалар. Алар милли телләрне, культураларны, әдәбиятны ярата торган балалар. Аннары соң менә консерваториядә укып бит алар бит мировой классиканың да әсәрләрен бик матур итеп җырлыйлар. Соңгы елларда сәхнә әһелләренең аеруча яшьләрнең сөйләм кимчелеге тәнкыйтьләнә. Казан консерваториясенең опера студиясе солистларына сөйләм әһәңен, авазларның дөрес яңгырашын Россия Федерациясенең атказанган артисты Лия Захидуллина һәм филология фәннәре докторы Габдрәүф Нуриев өйрәткән. Остазларыбызга рәхмәтебез чиксез ди опера студиясе солистлары. Нәселебездә шундый данлыклы шәхес булу белән бик горурланабыз дип сөйләде спектакльне карарга килгән атаклы Фәйзиләр нәселе дәвамчылары Виктор Фәйзуллин һәм Диләрә Мөхәммәдиярова. Невозможно не посетить ее второй раз. Премьераны да карарга килгән идем. Бүген дә килдем. Җәүдәт Фәйзи музыкасы безне рухландыра, канатландыра. Рухландырырлык һәм канатландырырлык музыканы тамашачыга опера студиясе солистлары Татарика оркестры белән берлектә җиткерде. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Америка Кушма Штатларында татар камыр ашлары йорты ачылды. Нью-Йоркта татар диаспорасы вәкилләре тырышлыгы белән хәзер милли ризыкларыбыздан авыз итәргә мөмкин. Кунакларга кайсы төр ризыклар тәкъдим ителә? Ерак Америкадан безнең репортаж. Пожалуйста, у нас тут все. Татарская выпечка, бәхетле. Пәрәмәш, өлеш һәм инде әлбәттә эшпешмак. Бер эшпешмак $2,5 тора. Нью-Йорктагы гадәти татар камыр ризыклары җирле халыкның да, биредә яшәүче ватандашларыбызның да игътибарын җәлеп итә. Татар милли ашлары белән сыйлану өчен бирегә махсус килүчеләр дә байтак. Вот мы специально, мы час сюда ехали на самом деле.
Без бирегә махсус 1 сәгатькә килдек. Кәбестә бәрәңге бөккәне сатып алдык. Кичә нәрсәләр сатып алганны оныттым да инде. Камыр ризыклары кечкенә Одесса дип танылган Брайтон 5 районында 3 ай элек ачылган. Биредә 90нчы елларда күченеп килгән иммигрантлар яши. Шуларның берсе Илһамия Апанаева. Ул Америкада 10 елдан артык инде. Нәкъ менә ул татар милли ашларын әзерләүгә алынган. У нас выпечка очень вкусная. Безнең камыр ризыклары бик тәмле, туклыклы, кешеләргә бик ошый. Камыр ризыклары йорты турындагы хәбәр социаль челтәрләр аша тиз таралган. Ватандашларыбызның күбесе биредә булырга өлгергән инде. Знаете, я даже не ожидала, что у нас здесь столько... Мин монда татарлар күп булыр дип көтмәгән идем. Алар туган телебездә исәнмесез дип исәнләшкәндә күңелнең ничек тулганын белсәгез иде. Бик рәхәт. Камыр ризыклары йорты кичә кадәр эшли. Илһамия киләчәктә дә эшен дәвам итәргә ниятли. Ашамлыкларны төрләндерергә тырыша. Алар арасында яңалары да танылган чәкчәктә булачак. Фанис Мөхәммәтов, Мурат Мешин, Татарстан яңалыклары өчен Америка Кушма Штатлары, Нью-Йорк шәһәреннән. 2025 елда Казанда спортның су төрләре буенча дөнья чемпионатына хайдайвинг буенча ярышлар үткәрү өчен дөньядагы беренче ябык спортның су төрләрен үстерү үзәге төзеләчәк. Аерым алганда 15-18 мең урынлык йөзү һәм синхрон йөзү өчен күп функцияле арена төзү күздә тотыла. Аның территориясендә вакытлыча 2 зур бассейн төзеләчәк. Аннары алар ил төбәкләрендә капиталь төзелеш буларак урнаштырылачак. Арена үзе Идел буе федераль округында ел әйләнәсендә эшли торган бердән-бер күп функцияле физкультура, спорт, мәдәни һәм ял итү үзәге булачак. Татарстан башкаласында 14 мартка кадәр World Tennis Tour сериясенең халыкара турниры Казан Кремлин Cup үткәрелә. Турнир ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында узачак. Татарстан җыелма командасы өчен 12 спортчы чыгыш ясый, шулай ук Сербия, Болгария, Грузия, Италия, Норвегия, Польша, Төркия һәм башка илләрдән дә теннисчылар катнашачак. Турнир Казан теннис академиясе кортларында узачак. Керү ирекле. Апрельдә Чаллыда Татарстан мөселманнары диние нәзарәте кубогына мөселманнарның татар милли һәм кул көрәше буенча берләштерелгән 12-нче Россия күләм ачык турниры уза. Нәзарәт кубогына ел саен үткәрелә торган бу турнир сәламәт яшәү рәвеше алып баручы мөселман спортчыларын берләштерү максатын куя. Һәр авырлык категориясендә җиңүчеләр дипломнар һәм кыйммәтле призлар белән бүләкләнә. Җиңүче командага нәзарәт кубогы тапшырыла. Иң кыйммәтле бүләк хаҗга юлламага беренче урынны яулаучылар арасында җирәбәдә отышуга биреләчәк. Көрәшкә 18 яше тулган, сәламәт, намаз укы кагыйдәләре буенча тест узган мөселманнар кертелә. Шермешән районының Әмир авылы халкы тарихи вакыйга шаһиды булды. Биредә капиталь ремонттан соң авыл мәчете ачылды. Тулырак безнең махсус репортажда. Ачылышны Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Коръән аятләре укып башлап җибәрде. Ул мәчеткә җыелган халыкка Рәҗәб ае һәм аның фазиләтләре хакында бәян итте. Рамазан ае, ураза тоту һәм изге айны үткәрү тәртипләре турында сөйләде. Шахбан 8-нче ай. Минем аем. Рамадан шахру уммати. 9-нчы ай Рамазан исә минем өммәтемнең ае дип әйтеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Аллаһ шөкер, эш изге айга без аяк бастык. Аллаһның ай булгачыннан бигрәк тә бу айда Аллаһның китабына карарга, бу китап буенча яшәргә насыйп булсын барыбызга да. Иншаллаһур рахман. Әмир авылының мәчете 1991 елда таштан салына. Авыл халкы алдына мәчетне зурайту бурычы килеп баса. Нәтиҗәдә бу эшне авыл халкы белән киңәшләшеп, шул җирлектән чыккан иганәчеләр, Әмир авылында туып үскән, күп еллар Сургут шәһәрендә эшләп гомер кичергән Фазыл һәм Миндар Әгләмовлар башкарып чыга. Шушы җирлектә яшәүче Азат Ихсанов төзелеш бригадасы белән җитәкчелек итә. Әлеге фидакарь затлар мөфти кулыннан рәхмәт хатлары алды. Тантанада шулай ук Ширмешән районы башлыгы Фердинанд Дәүләтшин катнашты. Гыйбадәтханәне төзекләндерергә алынган эшмәкәрләрнең берсе бик күп игелекле проектларны оештыручы иганәче Миндар Әгләмов үз чыгышында бу изге эшкә алынуы, зур күләмдә ремонт, төзекләндерү үткәрү белән таныштырып үтте. 90нчы еллар башында төзелгән мәчетнең таушалып баруына аның күңеле әрни. Ширмешән үзәгендә әнисе истәлегенә мәчет төзеткәннән соң туган авылындагы гыйбадәт йортына ремонт ясатырга сүз бирә. Башта 2-3 айда тәмамлап
булыр кебек тоелган эш шактый күп хезмәт сорый. Мәчетнең бары диварлары гына калып, калган бар җире кабаттан төзекләндерелә, өстәп янкырма төзелә. Хәзер мәчеттә ир-атларга һәм хатын-кызларга намаз уку өчен иркен заллар, ифтарлар һәм ашлар үткәрү өчен махсус бүлмә, таһарәтханә, ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен аерым уку класслары бар. Динне күтәрәбез дип уйлыйбыз икән, халыкны саклап калабыз. Халыкны саклап калабыз, дин аркылы гына саклап калабыз. Бүтәнчә җайда, нидә, гореф гадәтләрне, телне. Шуның өчен без тагын класслар, уку класслары да оештырдык. Без динебезнең асылына кире кайтмыйча, милләтне саклап кала алмыйбыз. Аны без бөтенебез аңласак та ишебездә, калыбызга карап килеп төшмәгән әле ул. Ник дигәндә, гаиләдә хәзер инде Русия күчеп барабыз. Гореф гадәтләре кадр. Бакча башында калды. Юк, җәмәгать, алай булмый. Анасын бөтенебез дә күнәчәкбез. Шуның өчен тотынык әле без укудан. Балаларга дөрес дини тәрбия бирүдән үзебез тәүбә кылып, менә шул матур мәчетләрдә белем алып, үзебезнең рухи байлыгыбызны арттырыйк. Бер туган Әгләмовлар туган авылларыннан еракта, Сургутта яшәсә дә, әмир тормышын һәр вакыт кайгыртып тора. Төрледән-төрле игелекле проектлар оештырып, авыл халкына ярдәм итеп яши. Авыл халкы да аларга рәхмәтле. Рахматуллаһи ва бәрәкәтү. Авылымның хөрмәтле кешеләре. Мин сезне сәламлыйм бүген мәчетнең ачылу көне белән. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Шул балаларга Аллаһның рәхмәте яусын. Калипләре киң, иманнары ныклы булганга шундый эшне эшли. Беренче калиптан килә, юмартлыктан килә, үзенең бөтен мөлкәтен шунда биреп, шул күз алдында торгызган шул мәчетне барысына да Аллаһның рәхмәте яусын. Ширмешән районы мөхтәсибе Рамил хәзрәт Ибраһимов яңартылып, төзекләндереп ачылган мәчеткә Әмир авылы халкы тарафыннан Әгләмовларның әтиләре исеме, Әгъзам исеме бирелде дип игълан итте. Авыл халкы, район халкы исеменнән менә бу мәчеткә инде аларның әтиләренең исем кушырга, исемнәрен кушырга инде Әгъзам исемле дип мәчеткә җәмәгать шундый күркәм тәкъдим итәм инде, шундый күркәм матур исем кушырга дип инде. Әгъзам исеме бөек, югары дәрәҗәле дигәнне аңлата. Димәк, әлеге Аллаһ йорты әмирлеләрне бөек эшләргә рухландырып торыр. Амин, шулай була күрсен. Идел Кыямов, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.